Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Өйдә өске киемнән йөриләр. Ни өчен Сидоровка бистәсендәге күп катлы йортларда яшәүчеләрнең фатирларында температура рөхсәт ителгән нормадан шактый түбән. Пыяланып атарга, кузовны кисәргә, кешене коткарырга. Шулда юл транспорт һәлакәтләрендә авария коткару эшләрен үткәрү буенча ел сан узучы традицион ярышлар үтте. Сыйфатлы продукцияләр арзан бәядән. Чаллыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре кайчан башлана һәм кайда булачак? Узган тәүлектә Татарстанда яшәүче 52 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның тагын 2 яңа очрагы теркәлде. Соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 26 февральгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 17871 очрагы теркәлде. Аларның 14414 терелгән, 78 узган тәүлектә. Шәһәр предприятиеләрендә хезмәткәрләрне күпләп вакцинацияләү дәвам итә. Шушы көннәрдә вакцинаның беренче компонентын КАМАЗның 7 бүлекчәсенең 78 хезмәткәре алды. Гомумән автогигантның 29 бүлекчәсе һәм бүлендек предприятиеләрнең 2135 хезмәткәре прививка ясатты. Икенче компонентны 307 хезмәткәре алды. Исегезгә төшерәбез, КАМАЗдан вакцинацияләү 3 февральдә башланды. Прививкаларны 5 һәм 9 шифахана белгечләре ясый. Урамдагы кебек салкын Чаллы-ТВның кайнар элемтәсенә Сидоровка поселогының С-13 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, йортка капиталь ремонт таләп ителә. Фатирда температура 6 градустан югарырак күтәрелми. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Җылылык һәм капиталь ремонт өчен түлибез, ә нәтиҗәдә өйдә курыткадан йөрергә мәҗбүр. Сидоровка бистәсендә урнашкан С-13 күп катлы йортында яшәүчеләр ни эшләргә дә белми. Соңгы тапкыр йортны 2010 елда тәртипкә китергәннәр һәм берничә елдан соң ук ремонттан хатирәләр генә калды дип сөйли бирде яшәүчеләр. Батареялар җылытудан туктаган, ә диварларда зур яраклар барлыкка килгән. Мы живем в холоде, вот так возможно, вот так сплю я. Теперь мне 76 лет, сколько мне осталось жить, я говорю, я требую капитальный ремонт. Вот, знаете, так холодно, невозможно. У нас температура 6-7 градусов, стены показывают. Вот окна меняешь, они снимают раму, вот такие щели там, представляете? А что там сделали, залили немножко этим пеной. А щели-то остались. И вот когда на улице тепло, батареи-то сбавляют температуру. Вообще невозможно в квартире. Холод, дует, даже руки мерзнут. Йортка хезмәт күрсәтүче жилкомсервис идарәче компаниясе проблемалар булуын таный, әмма якын арада җылылык мәсьәләсен хәл итеп булмаячагын белдерде. На данном этапе в рамках текущего ремонта нами предложено собственникам жилых помещений произвести утепление торцевой стены минеральными плитами и другими материалами для утепления ограждающих конструкций. И также нами будут предприняты все меры, и мы надеемся, что в 2023 году будет проведен капитальный ремонт фасада здания. Йорт капиталь ремонт исемлегенә 2023 елда гына керәчәк, чөнки 22 елга кадәр план формалаштырылмаган. Хәзерге вакытта халыкка җылыткыч сатып алырга һәм идарәче компаниянең диварларны минераль плитәләр белән җылыту тәкъдиме белән килешергә генә кала. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Айдар Мусин. Әгәр сезне берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер. Респект күчемсез милек агентлыгы башлыгы Альбина Сазоновага гаепләү белдерелгән. Тикшерү органнары шау-шу куптарган җинаять эшен тикшерүне тәмамлады. Ул зур һәм аеруча зур күләмдә мошенниклыкта гаепләнә. Исегезгә төшерәбез, Сазонова яңа төзелештәге фатирларны төзүчеләр белән контрактлар төзүмичә клиентларга саткан иде. Чаллы һәм күрше шәһәрләрдән 180 кеше риэлтор корбаны булган. Зыян 300 миллион сумнан артыкны тәшкил итә. Республика президенты Рөстәм Миңнеханов хукук
саклау органнарына бу хәлне ачыкларга кушты. Сазонова узган елның 27 мартында тоткарлана. Шул ук көнне ГЭС бистәсенең 4-нче комплексындагы компания офисында, шулай ук Сазоновлар йортында һәм фатирында тентүнүләр, ягъни эзләнүләр уза. Соңрак шикләнүчегә өй аресты билгеләнә, әмма хатын әлеге таләпне боза һәм суд карары белән сак астына алына. Пыяланы ватарга, кузовны кисәргә, кешене коткарырга, Чаллыда юл транспорт һәлакәтләрендә авария коткару эшләрен үткәрү буенча ел сайын узучы традицион ярышлар узды. Республиканың төрле шәһәрләреннән коткаручыларның 5 командасы иң яхшы исеме өчен көрәште. Җиңүче кем булды? Хәбәрчебез Лилия Гатина белә. Җиде юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә машина йөртүче һәм пассажир автомобильдә бикләнеп кала. Алар машинадан чыга алмый, икесе дә җәрәхәтләнгән. Бүген гадәттән тыш хәлләр хезмәткәрләренең сценарии шундый: һәр минут кадерле. Чөнки исән калу мөмкинлеге табиблардан гына түгел, коткаручыларның тиз һәм үзлекле гамәлләреннән дә тора. От спасателей зависит более то, что насколько быстро и безопасно извлечем пострадавшего из разбитого автомобиля, зависит его дальнейшая жизнь. Автомобильнең ишекләрен ачарга, авария коткару коралы белән терәкне кисәргә, җиңел машинаның түбәсен алырга, зыян күрүчеләрне чыгарырга, буларның барысында ярышларда катнашучыларга билгеләнгән вакытка һәм хатасыз башкарырга кирәк иде. Целью вот таких соревнований является поддержание уровня проведения аварийно-спасательных работ на должном уровне. Ну и в том числе здесь ребята закрепляют свой навык работы с аварийно-спасательным инструментом, который может пригодиться при любой ЧС на охраняемом объекте. Практика өлештән тыш катнашучыларга медицина, хезмәтне саклау һәм авария коткару эшләре буенча үзләренең теоретик белемнәрен дә күрсәтергә туры килде. Конкурсантларның сүзләренә караганда кыенлыклар булмады, әмма зур тырышлык таләп ителде. У меня 100%. Я сделал все правильно, так как я готовился месяц. И очень этому рад. Барлык этап нәтиҗәләре буенча Чаллы филиалы отрядының 41-нче янгын сөндерү һәм коткару бүлеге командасы иң яхшы дип табылды. Икенче урынны Түбән Кама командасы алды, ә бронза призерлар Әлмәт коткаручылары. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Ачык ишекләр көне республиканың төрле шәһәрләреннән 9-нчы һәм 11-нче сыйныф укучылары төрле һөнәрләр белән таныша һәм практика белем ала алдылар. Кама сәнәгать форумы кысаларында Чаллыда мәгариф һәм карьера 2021 күргәзмәсе узды. Чарада безнең төшерү төркеме дә катнашты. Чарага килүчеләр өчен 16 майданчыкта һөнәри сынаулар оештырылды. 3D модельләштерү, эретеп ябыштыручы, буяучы, балта остасы, декоратор, электромонтажчы, туристик операторы, психолог, педагог, музыкант, криминалист һәм башкалар. Чараның төп максаты укучыларга булачак һөнәр сайлауда ярдәм итү. То есть школьники одновременно в один день, они приходили все по графику, все общеобразовательные школы. Несмотря на лютый мороз, все пришли. Они смогли познакомиться, собрать информационный материал со всех учреждений. И, в общем-то, надеюсь, для того, чтобы прийти домой с родителями, посмотреть, что у нас есть в городе, что есть не в городе, и выбрать для себя, определить. Һөнәр белән танышу барышында катнашучылар теоретик һәм практик эшчәнлек мөмкинлегенә дә ия булдылар. Шулай ук уку йортларындагы урыннар күргәзмәсе оештырылды. Аларда Чаллы, Казан, Самара, Киров, Түбән Новгород, Санкт-Петербург уку йортлары вәкилләре катнашты. Мы здесь представили зону по 3D-прототипированию, про электромонтажу и сделали игры в виде квиза. Но по итогу могу сказать, что очень достаточно ребят, всем понравилось, все участвовали, принимали участие, и девочки, и мальчики. Вот. Ну и параллельно рассказывали про специальности, про направление будущего, кем ребята могут стать, и как поступить в тот или иной вуз, но в частности к нам, в Казанский энергетический университет. Ученики должны прийти и посмотреть, кем они хотят быть, потому что направлений на самом деле очень много. И каждый должен выбрать то, что ему ближе по душе. Потому что если ты не выберешь, что тебе по душе, будет неинтересно просто обучаться. Әлеге чарада 3 көн эчендә Чаллыдан 6454 укучы һәм Татарстанның якын тирә шәһәрләреннән һәм районнарыннан 200-дән артык кеше катнашты. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар.
Сыйфатлы продукциялар арзанны бәядән 27 февральдан Чаллыда авыл хуҗалыгы ярминкәләре яңадан башланачак. Алар шимбә көнне 8дән көндезге 3-кә кадәр традицион мәйданчыкларда оештырылачак. Тукай Ярбуйның төзүчеләре стадионы каршында, ипподрома һәм Южный агросәнәгать паркы территориясендә. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә катнашырга шәхси эшмәкәрләр, шәхси хуҗалык алып баручы эшмәкәрләр, һәвәскәр бакчачылар чакырыла. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезгә күңелле яллар теләп сау булашам, исән сау булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку «Стройэкспо Татарстан-2021» с 3 по 5 марта. ВЦ «Экспокама». Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда. Телефон 78 09 35. Впервые в Челнах. Теперь швейцарский суперсовременный фемтолазер в клинике «Прозрение». Позвольте себе безножевую технологию лазерной коррекции зрения премиум класса 34 34 34.